Камералар кийләнгән шушы форматта булсын өчен генә инде теге безнең мимикаларда сезгә күренсен, бар нәрсә дә аңлашылсын өчен шуңа күрә без утырып җырлыйбыз. Булдырылганча инде ачуламасыз. Тагын бер сорау. Акапелла исән бул әни җырын сорыйбыз ди. Акапелла исән бул әни бу, ялгышмасам, исән сау бул әни Роберт абый Миннолин сүзләренә дип беләм мин аны. Илгиз абый Закиров иҗат иткән җыр дип беләм. Акапелла формасында. Әйдә бер генә куплет. Менә шуны әйтеп китәбез, мөхтәрәм минста дуслар, бу теге концерт по заявкам түгел инде. Без бу концертның программасын төзедек. Конкретно нинди җырлар җырланачагы билгеле. Шуңа күрә монда ачуламасы сез язган җырларны барысын да башкарып бетерә алмаска мөмкинбез. Теге виде исключение. Беренче булып сораган өчен. Беренче булып, теге беренчесе һәм бу эфирда соңгысымы инде әйме. Без үзебезнең җырларны гына яңгыратырбыз. Акапельны әйдә бер мин яңгыратыйм. Син беләсеңме ул җырны? Әйе. Ярар, мин яңгыратам алайса бу җырны. Инде бик сагынмам дип киттем авылдан, күңел бар бер сагынам. Сине калдым шул анда, сагынам шуңа да, син гомер итсәң сагынам. Сине калдым шул анда, сагынам шуңа да, син гомер итсәң сагынам. Син гомер итсәң сагынам. Молодец. Так. Әйе, булды. Давам итәбез алга таба, алайса сораулар әлегә юк. Бер генә сорау бар. Әйдә, шушы сорауга җавап бирәм. Ник кафеда җырламыйсыз ди. Ник кафеда җырламыйсыз. Бу аңлавымча инде безнең сорау дигән официальный сайт Айда домой дигән. Бәлки без шушы сорауны яңгыратасыз дип аңлыйбыз инде. Әйе, безне бу кафега официальный чакырмадылар. Бу моны оештыручылар безне рәсми рәвештә чакырмадылар. Шуңа күрә безгә чакыру булмады. Бу безнең үзебезнең ихтиярыбыз. Үзебез теләп оештырабыз бу онлайн концертны. Шуңа күрә ул безнең студиядә бара. Әйе, ярар, алга таба дәвам итәбез. Чираттагы җыр. Бу безнең Син теләсәң дип атала. Бу җырның авторлары Айгөл Вәлиуллина, ул безнең Озынкай шәһәрендә яшәп ята бүгенге көндә. Ялгышмасам чыгышы белән Күкмара якларыннан. Көй авторы Риваль Хисмәтуллин дигән егетебез, әтнә егете. Бу җыр безгә ничек килеп эләкте? Моның мин тарихын бик хәтерләйм дә инде. Ну, аны просто безгә Риваль җибәрде. Әйе, аны җибәрделәр. WhatsApp'ка безгә һәм ул безнең менә бу җыр безнең ул дәртле. Шундай темпода бит инде аның шундай дәртлегенә аны җибәргән чагында син хәтерлисеңдер инде Риваль аны җырлап җибәргән иде. Ул шундай башка төрле стильдә. Әйе, ул башка төрле стильдә. Әйе. Аның стиле башка төрле иде. Стиле башка төрле иде бу җырның. Без аны үзебезчә итеп үзгәрттек. Шуңа күрә тыңлап карагыз. Бу җырны сез концертларда булган тамашачылар белә. Син теләсәң. Хәзер киттек. Син теләсәң, үзгәртермен ялгыз мәле, күтәрине синең булган бар теләгең. Күтәреп йөрер идем кулларымда, тузан булыр идем барыр елларда. Син теләсәң, килер идем сиңа очып, алыр идем кочагыма сине кысып. Син теләсәң, бар дөньяны назга күмәр. Син теләсәң, теләмәсәң барыбер сөят. Теләсәң, килер идем сиңа очып, алыр идем кочагыма сине кысып. Бар дөньяны назга күрәм, син теләсәң, теләмәсәң
yetkizing. Yıklatırmın, uyatırmın übüp gene, yaşarmın mini kaderini bilip gene. Sen telesen ileriyim seni aşık, alır ederim kuşağıma seni kızım. Sen telesen bardın yalnızga kurar, sen telesen dilemesen var bir suya. Telesen ileriyim seni aşık, alır ederim kuşağıma seni kızım. Sen telesen bardın yalnızga kurar, sen telesen dilemesen var bir suya. Telesen bardın yalnızga kurar, sen telesen dilemesen var bir suya. Buldu bu. Benim için avırcılarının birisi. Çünkü ben de ikinci tavuş jırlayım. Bu büyük yukarı. Bilmem, nişik gelip çıkanlar. Yarar, nişik bulsa da tere tavuş. Söyler mi? Nıkşatlar. Yarar. Рахмет. Bir geybet. Bu жерде biz биктеги Instagramda әлләни афишаны бит әйтмибез. Әйе, bu jır... Биктер. Biz ana әйе, теге радиоларға да тәкъдим итмәдек. Ул шулай интернет киңлекләрдә калды. Аны сораучылар бар, тыңлаучылар бар бу җырны. Шуңа күрә кемнәр бу җырны ярата, без аны сезгә яңгыраттык. Сораулар бар. Дилесеңез. Ойырым жырлаячаксызмы деген. Әйе. Әйе, безнең шулай ук айрым җырлар булачак. Ну, күбесенчә дуэтлар булыр инде. Без бер 2-3 дуэт җыр безне яңгыратып барабыз. И арасында бершәр салмак, сони җырларны яңгыратып барабыз, Алла бирсә. Келесі сұрау, бик матур, біз рәхәтләнеп карыйбыз, сез просто молодцы. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Тырыштык инде. Әйе, Тырышабыз. матур фикерегез өчен бу әлбәттә 1-2 көн алдан буласы иде инде бу концерт, ләкин аның сәбәпләре бар. Ул сәбәпләр турында бераз гына соңрак әйтеп китәрбез. Түгәрәк дөнья деген җырны сорыйлар деген. Ул җыр булачак. Әйе, ул җыр булачак. Ул әле безнең яңа чыккан җырларыбызның берсе. Әйе. Ул җыр бераз гына соңрак. Бар әйе, репертуарда без аны әзерләдек. Бераз соңрак. Рәхмәт игътибарыгыз өчен. Әйе, Алла. Тагын берсе сорый. Концерт ничәгә кадәр барачак? Концерт вакыты буенча әйтә алмыйбыз. Менә монда әзерләп куйган җырлыйбыз. Монда әзерләп куйган җырларны җырлап бетермичә туктамыйбыз. Безнең менә монда әгәр дә мин менә тезеп куйдым, мондагы җырларны бер туктаусыз гына җырлап утырсак та без сәгатьтән артык җырларга тиеш. Әле без арасында менә аралашабыз. Әлегә юк? Тагын бер сорау. Тагын бер сорау. Бергә уздырган беренче концертыгыз кайда булды? Кайсы елда? Шуның турында сөйләгез әле деген. Бергә уздырган беренче концерт 2017 елда, ялгышмасам булды. Но кайда булды дип, без инде аны гастроль формасында тәкъдим иттек. Авылларда, районнарда да булды ул. Ул безнең шулай Казан шәһәрендә дә булды. Филармония концертлар залында. Аның инде иштәлеген сөйләп утырырга кирәк түгелдер. Бу концерт безнең YouTube каналда бар дип беләм мин. Юк, икенчесе бар. Юк, беренчесе юкмы? Димәк, без аны куярбыз. Соңрак YouTube каналдан карарсыз. Безнең беренче концерт тамашасы, ул корылган безнең кавышу темасы. Мин Илмирның кулын сорыйм ул. Казан шәһәрендә филармония концертлар залында ул концертта Рафил минем кулны сорады барлык тамашачылар каршында. Турыттырып. Галәмәт булды инде. Әйе, без нишләптер без куймаган идек аны интернет камера фил хәтта тапочкалар киеп куйды. Бераз гына аяк тонып китте. Син тонмы я? Ну мен инде теге культурнырак. Юк, аяк Турыттырып утырам. Аяк тонса сорарсың. Юк, сора. Булды. Әлегә сораулар юк. Барабыз алга таба. Чираттагы җыр буенча ул безнең Син бәхетем дип атала. Бу җырның авторларына килгәндә, җырның авторлары Айдар Абый Минхаҗев, сүз авторы, көй авторы Айдар Абый Тимербаев. Бу җыр безгә ничек килеп эләкте? Без Айдар Абыйдан бер җыр сорадык. Айдар Абый әйтәм, безгә дә бер җыр тәкъдим итмәсме икән дип. Ул берничә җыр тәкъдим итеп карады безгә. Ничектер башка моннан алдагылар безгә туры килмәгән кебек тоелды инде. Сүзләре дә, көе дә, менә бу җырны җибәргәч, бу җыр инде безгә бик нык ошады. Сүзләре дә, мәгънәсе дә дигәндәй, дәрте дә, гомумән безгә туры килә торган җыр дип уйладык та без аны һәм эшләдек.
үзебезнеке итеп бу җырның шулай әйдә аранжировка авторларында әйтеп барыйк. Бу җырның аранжировкасын эшләде безнең якын достыбыз Башкортстан Агыйдел шәһәрендә яшәп ятучы Радик Әхмәт Кәләмов дигән егетебез. Бәлки безне карыйдыр. Менә шушы студияда эшләнде ул җыр. Дөресен әйткәндә тулысы белән. Бу җырны сезгә яңгыратабыз. Син бәхетем дигән. Хәзер шәп кына киттек. Bizlerde bitirgen Süyügen netigesi talgan Seninle İken bəxtlərim Sinanına Ümüşana Sinəsirin Büdən bir övnüdən Ömürlərim ikə bulsa da Seninle İken bəxtlərim Sinanına Ümüşana Sinəsirin Büdən bir övnüdən Ömürlərim ikə bulsa da Unuturum dünyalarının barın Əsir etə bildin yürekini Ütedirsin gümür Ükenirlik tügül Süyesi de əli süyesi Senin bilir İken bəxtlərim Sinanına Ümüşana Süynəsidir Büdən bir övnüdən Ömürlərim ikə bulsa da Qo'shilib bergan mumkin. Kaderlere bitsin ömürden de Takdirime yazgan vergenim Ey Xudayım yapma Sin kalbimi sakla Bəxtlərə gözlər büyüdən Sinanına Gülüşana Sinəsidir Büdən bir övnüdən Ömürlərim ikə bulsa da Senin bilir İkən bəxtlərim Sinanına Gülüşana Sinəsidir Büdən bir övnüdən Ömürlərim ikə bulsa da Sinəsidir Büdən bir övnüdən Ömürlərim ikə bulsa da Ömürlərim ikə bulsa da Biz rəhmət. Siz alqışlaysızdır indi. Әйе. Каты. Рәхмәт. Әйе, рәхмәт. Анда нормально все эшли? Да. Эшли. Все посмотрим. 200 кіші. Так, 84 кіші. Нормаль. И рәхмәт инде. Рәхмәт, тамашачылар. Ярар, андый-мондый замечаниялар булса әйтегез, яме? Языгыз. Безгә инде бу ниләрне әйтеп язып барлар. Сораулар бармы, Нилүс? Әйе. Ике сорау бар. Хайырлы кичләр, Рафи Җимиров. Эштән арып кайтып, сезнең онлайн концертны карый башладым. Барлык органнар үзеннән-үзе юкка чыкты. Бик мотор җырлыйсыз. Ага. Күрдем, лечебный смысл. Эштән кайтканнар, арып талып. Димәк, сез карантинда түгел.
Ну, демәк, карантинда була алмый торган хезмәттә эшли торган тамашачыбыз, рәхмәт. Арып талып кайткансыз икән, хәзер рәхәтләнеп ял итегез, концерт карагыз, тыңлагыз. Без сезнең өчен бүгенге кичне багышладык. Келесі сұрау. Эссе түгелме сезгә шундый калын киенгән шикелле сез ди. Эссе түгел, менә аяк туңып тора әле, шок кына. Студияда әллә ни бик эссе түгел. Без дөресен әйткәндә махсус кидек инде. Теге парлы булсын дидек инде киемнәр дә. Рафилнең идеясы булды инде. Минем идея. Шулай киене geldi. Гомумән, Татарстан гербы бар, монда реклама закрыта. Язылган шуңа юк, эссе түгел, барда тәртип, барда нормально. Рәхмәт, кайгырганыгыз өчен, илтифатыгыз өчен бик рәхмәт. Келесі сұрау. Илмира апа, ник күлмәк кимәдең? Сезгә күлмәк бик килешә бит дигән. Әле генә җавап бирдек, ахырысы инде бу сорауга тагында бер кат. Нәрсә дип әйтим мин, бүген шулай теге җайлы, үземне бик уңайлы итеп хис итәм. Шулай. Менә сәхнәдә бит инде теге. Сәхнәдә гел күлмәктә бит. Әнә монда башка төрлерәк итеп күрәсез. Иркенрәк. Урындыктан гына җимерелеп төшмәгез, инде булай сикереп утырып дигән. Юк. Әле без сикермибез. Урындыклардан менә Илмираны бик сикермәскә дип, менә шундыйрак урындыкка утырттым. Алай сән әйтәм, бик йомшак утырса артык сикерә башлар. Шуңа күрә син минем өчен борчыласың. Артык сикереп, җыгылып төштә үзе гаепле бар. Шуңа күрә барда тәртип, барда яхшы. Рәхмәт игътибарыгызга. Дәвам итәбез алга таба. Шираттагы җыр. Менә сез сораган айрым башкару мизгеленә килеп җиттек. Хәзер мин сезне тапшырам. Мин бер җыр башкарып үтәсем килә. Ул инде ретро җырлар исемлегеннән Илсөяр Ганиева сүзләренә Сара Садыкова иҗат иткән җыр Йөрәк сыры. Бу җырны инде мин теге ул ничектер обычный гына аранжировка түгел, ул инде оркестровка, ул живой оркестр язылган, живой инструментлардан язылган аранжировка. Бу җырны мин Филүс Кахировның концертларында эшләгәндә, аның белән гастрольләрдә йөргәндә, ничек әйтим инде, живой мирас инструменталь ансамбль белән башкара идем. Концертлардан соң, шушы гастрольләрдән соң шушы җырны яздырырга теләк булды. Башкарабыз. Йөрәк сыры. Dağlarga uçtu al yağlar
Бик зур. Түгел. Сораулар Ничегрәк реакция? Ике сорау пока күренәм. Яра. Рафил Тапшкиевны Эльмирга бир, аның аягы туңа. Давай, киетмай. Пожеланием да. Давай. Булда сезнең гүзерне үтәдем. Сезнең өчен бер шулар дальше менә. Арттагы ишекне ябып куйыгыз әле, сквозняк була күрмәсен ди. Юк, ул безнең сквозной ишек түгел. Түгел. Анда ябык, анда все нормально. Алайса, Монда сезнең өчен бик бер шулар бар. Анда безнең костюмнар. Юкка борчыласы юк. Ладно, сез әйткәч, юк куйдык. Так. Булды. Әлегә шулар. Җыр шатлармы? Молодецтан башка әйбер күрмим. Ага, ярар. Булда эфирлар эшли, все нормально. Ярар, яхшы. Барабыз алга таба. Мин инде хәзер үзем 250 тамашачы. 67 нормально. Эльмирга кушыла торганнардыр инде миндә. Ярар, тамашачылар, хөрмәтле инста дуслар, менә әйткәнебезчә мин инде концертны башлап җибәр алдыннан әйткән идем, бу концерт безнең моннан 1-2 көн алдан башкарылырга тиеш иде. Җомга көнне 27-се көнне. Без бу көнне ни өчен эшләмәдек? Бу концертны чөнки барыгыз да белә, яраткан шагыйребез Роберт Тави Миннуллин белән хушлаштык без ул көнне. Ул безнең арабыздан китеп барды, кызганыч әлбәттә. Шуңа күрә кичектерергә туры килде. Менә Роберт Тави турында берничә фикер, менә хәзер башкарачак җырым шәхсән минем Роберт Тави сүзләреннән Мөфтәдин Гыйләҗев иҗат иткән җыр булыр. Ул инде әрем исе, әрем тәме дип атала. Әлбәттә Роберт Тави иҗат иткән җырлар безнең репертуарда әллә ни күп булмаса да, алар безнең өчен бик кадерле, безнең өчен бик якын. Мин бу җырны беренче концерт программасында җырлаган идем. Шулай ук менә Эльмира җырлап үтте. Оркестровый аранжировкага эшләнгән җыр. Без аны бер вакытта яздырдык. Мирас инструменталь ансамбле белән. Менә шушы репертуардан бу җырны сезгә яңгыратып үтик. Әрем исе, әрем тәме дип аталган җыр. Сорау аннан соң булыр, без бу җырны яңгыратып үткәннән соң. Әрем исе, әрем тәме. Айтсам әгәр авылыма, шықсам әгәр бұлынларға, әрем исе, әрем тәме, елік йөргән урыннарда. Тынығы бирми әрмен әрмен, әле исе, әле тәме, минеген әрне тәме. Әрем исе, әрем тәме, тынығы бирми әрмен әрмен, әле исе, әле тәме, минеген әрне тәме. Әрем исе, әрем тәме. Шул әрімнәр исе тулган, сагыш дигән яраларга, яннарымда берәү дә юк, яралардан араларга. Тынығы бирми әрмен әрмен, әле исе, әле тәме, минеген әрне тәме. Әрем исе, әрем тәме.
Yazmışlarının baraşısı Elleyindi erimdemi Elleyindi min yüzümden Şu elimler halimdemi Hıdga birimi yerimin erimin Elisi elitemi Minin erimdemi Elisi elimdemi Hıdga birimi yerimin erimin Elisi elitemi Minin erimdemi Elisi elimdemi Elleyini benim yüzümden Şul elimler elindemi Рахмат зор итеп. Вот. Ретро жырларга да Токталып киттик. Сорауларга токталыйк. Карантинда үйде отырасызмы? Ничек уза күннәрегез үйдә? Ни эшлисез ди? Безгә дә бер-ике киңәш бирегез әле. Шуннан да менә карантин дигәч без өйдә утырырга тырышабыз. Менә бүген генә теге ничектер видеоисключение инде бит. Без шушында килдек сезнең белән очрашырга. Абылай соңгы көннәрдә без өйдә бер каяда теге чыкмыйбыз, андый кирәк вакытта теге при первой необходимости гына кибеткә чыгып керергә мөмкин. Абылай ниндидер теге публичный җирләргә, андый җирләргә йөрергә тырышмыйбыз һәм пока кирәге дә юк. Өйдә нәрсә эшләп була инде? Мин ашарга пешерәм, җыештырам. Рафил йоклый. Ну, сен әйттең инде бигрәк. Юк инде, ул да студияга иногда барып килә, бик кирәк булса, өйдә шул. Телевизор карыйбыз инде, ял итәбез, нәрсә эшләп була инде? Күп вакытны өйдә уздырабыз инде, чыннан да әйтелгән икән карантин дип, ул инде самоизоляция, аны үтәргә кирәк. Чыннан да моңа теге уен итеп кенә түгел, җиңел генә карарга кирәк түгел, чыннан да аны дәүләт тарафыннан гына да түгел, хәтта бу бит инде безнең дөнья күләм шундый вакыйга, шуңа күрә аны дөрес итеп кабул итәргә кирәк һәм саклану чараларын күрергә кирәк дип саныйбыз инде. Кирәксә кирәкмәсә, чыннан да урамга чыккан юк. Менә студияга килгәндә дә без үзебезнең машинага чыгып утырдык та тиз генә килдек, кирдек һәм шуннан кайтып та китәчәкбез. Өйгә таба инде шуңа күрә кирәксә кирәкмәсә теге прогулкаларга чыгу дигән әйберләрне, саф һавага чыгып киргәл дигән әйберләрне шулай без булдырмыйбыз. Һава торышы бик рәхәт булса да, алданырга стоит. Шуңа күрә без күп вакыт өйдә йокларга була, мәсәлән. Йокы иң рәхәт әйбер һәм иң файдалы организм өчен ул йокы. Мәсәлән, беренчедән телевизор карарга була, саморазвитие белән шөгыльләнергә була, YouTube каналларына карарга була, шулай кино карарга була, төрле сериаллар белән бездә карыйбыз әле. Шулай китап уку, мәсәлән, мин инде беләсез. Бер-ике китапны укып бетердем буга инде барада. Теге бер ай эчендә берничә китапны укып чыгарга сәләтле булып чыктым мин. Шуңа күрә укыйм. Бу саклану чараларын кулланырга кирәк. Бармы сорауда? Килеш сорау. Хәерле кичләр, сезнең кайчан яңа клип чыга ди? Хәерле кич. Сезгә дә. Яңа клип дип без аны уйлыйбыз инде. Бәлки ул җәйгә булыр, ләкин менә нинди җырга буласын әле без тәгаен генә әйтә алмыйбыз. Менә безнең алда 3 җыр көтелә яңа. Бер саның салмак җыр, икесе бүген сезгә җырлап яңгыратачакбыз. Ул салмак җырны яңгыратачакбыз. 2 кызу темптагы җыр көтелә. Менә алар тулысы белән әзер булганнан соң без аларны уйлаячакбыз, инде караячакбыз, кайсына клип төшергә мөмкин. Кайсы җырны тыңлаганнан соң безнең күз алдына клип килеп баса, шунысына төшерербез инде алла бирсә. Ну, планда бар. Планда бар. Ул менә шушы карантин вакытлары үтеп, вазгыять тынычланып киткәннән соң җәйгә чыккачрак булыр инде. Без алла бирсә клип төшерәчәкбез. Шушы бәлки зур-зум егетләре белән дигән фикер бар иде. Алла бирсә, егетләр безне ишетсәләр. Сәлам сезгә. Так, җыр сүзләрен ничек истә калдырып бетерәсез?
Җыр сүзләрен ничек истә калдырырга? Син ничек истә калдырасың? Минем шулай, әгәр кичкенәдән шулаймы? Әгәр дә җырны теләп җырламыйм икән, әгәр дә менә ул теге полностью менә мин җыр миңа ошап бетми икән, мин аның сүзләрен истә калдырмыйм. Менә җыр теге, например, сразу ошады икән, әйме тыңладык. Һәм ул теге менә ничектер без бит инде аны ятлап утырмыйбыз, кулга тотып. Нык ошаган җыр ул менә сразу истә кала аның сүзләре. Җыр сүзләре җырны өйрәнгән вакытта ятланып бетә. Ул күңелгә сеңеп кала, шуның белән. Шуңа күрә теге сүзләрен онытмаска дигән фикер вообще башка килгәне дә юк. Без җырны бик озак, берничә тапкыр ничә тапкыр тыңлап йөрибез икән димме? Бик озак әзерлибез без җырны. Бер, аннан икенчедән шәхсән мин мәсәлән шигырь яткан вакытта да мәгънәсе белән ятлыйм. Мәсәлән мин рус шигырьләрен ятлый алмыйм нишләптер. Миңа татар шигырьләрен мәгънәсе белән ятлыйм. Мин хәтта теге унтып җибәргән вакытта булырга мөмкин сачын әйтеп тә җибәргән. Но алай бик сирәк була инде. Мин менә шулай темасына туры килсә. Мин теге мәгънәсе белән ятлыйм шигырьне. Шуңа күрә җырның сүзләре дә шушы мәгънәсенә карап ятлана. Җырны просто так кына бит инде сүз тезмә әйтеп җырламыйбыз, аны үзең аша уздырасың. Ул шул очракта гына үтемле була. Минемчә, сораулар бетте пока. Ярар, яхшы. Әйдә тагын берне җыр дибез. Тагын бер сорау. Кармыш авылына зур сәлам әйтегез әле дигән. Кармыш дип укыйм ди, дөрес укысам әйе. Кармыш бәлки Кармандыр әле ул. Нәрсә булса да. Кармыш дигән. Кармыш дигән. Кармыш авылына безнең караучы тамашачыларның һәм барчасына бик зур сәлам. Ярар, сорауларны әлегә шунда туктатыйк. Чираттагы җыр. Менә бу җыр турында инде тагын да бер кат сөйләп китәргә кирәк. Бу җырның сөз авторы Роберт Нуллин. Бу көй авторы Илгиз Абизакиров. Бу җыр теге рәсми рәвештә безнең дуэт буларак беренче башкарган җырыбыз дип кабул ителә. Бу җыр безнең Салават абыйның репертуарында иде. Ул аны бер сезон концертларында җырлаган да, 12нче сезон концертларында шуның белән шул. Без бу җырны эзләп алдык, табып алдык та яңартык җырлап карадык. Һәм аны күп тамашачылар инде безнең җыр итеп кабул итте. Без аңа бик шатбыз. Бу җырның клибы да бар. Хәтта күп кенә тамашачылар әле бит белмәгәннәр дәйме? Ул Салават абыйның репертуарында җыр икәнен белмәгәннәр дә. Безнеке дип кабул иткәннәр, рәхмәт. Клибын без аны төшердек шушы зур-зум егетләре белән. Безнең дуэт буларак беренче җырыбыз, беренче клибыбыз. Аранжировка устасы Айрат Айнулов дигән егетебез. Тыңлап карагыз, Сылу алма дигән җырны без хәзер сезгә яңгыратабыз. Яшыл алма, нигә үздең яшелең? Күзләреңне яшерсәң дә, сөясең бит яшерең. Кулларыңда сары алма, саргайтмасын йөзеңне. Ташлай инде, саклай инде, саргаюдан күзеңне. Син үзеңдә сылу алма, тулы төшәрсең әле. Kuşağıma kilip düşersin ele. Senin özünde soğuk alma, dolup düşersin ele. Kuşağıma kilip düşersin ele. Kızıl alma, bit dışlarım kızargan. Kızarganım, uyalganım, yaradan yine kızlarım. Sen özünde soğuk alma, dolup düşersin eli. Kuşlarıma, kuşağıma, inip düşersin eli. Sen özünde soğuk alma, dolup düşersin eli.
Күзләреңне яшерсәң дә сөясең бит яшереп. Кулларың да сары алма, сарылайтын асыл йөзеңне. Ташла инде, сакла инде, саргаюдан үзеңне. Син үзеңдә сұлу алма, тулып пишәрсең әле. Ушыларыма, пышағыма, килеп düşersin әле. Син үзеңдә сұлу алма, тулып пишәрсең әле. Ушыларыма, пышағыма, килеп düşersin әле. Ушыларыма, пышағыма, килеп düşersin әле. Килеп düşersin әле. Молодец. Так. Роберт абыйның якты истәлегенә багышлап. Айя, Роберт абый Миңнуллин сүзләренә иҗат ителгән җырыбыз. Бер-ике көнлек кенә имә куйган идем бит Роберт абый. Берничә ел элек булды икән. 1-2 ел элек үзенең Instagram битендә урнаштырган иде бер видео кыска гына. Каядыр Ул машинада бара куяды. Ул машинада бара куядыр Казан шәһәрендә кич белән һәм радиодан безнең менә шушы җырны куйганнар. Ул безнең башкаруда шушы җырны ишетмәгән булып чыккан ахырында, әйме? Һәм үзенең фикерен матур итеп язып калдырган. Шундый ничектер матур инде, ялгышмаса менә Рафилдан Эльмира дигән яшь башкаручылар җырлыйлар. Минемчә бик матур килеп чыккан дип әле менә берничә көнлек кенә шул язманы мин таптым, Instagramга урнаштырдым. Бик шундый приятно. Күңелләр җилкенеп куйды инде. Әйе. Дәвам итик, сораулар. Сезнең концертны карап эшлимеш тә, рәхмәт. Бик матур. Башкортстаннан, Яркәйдән, СБ бар кафесыннан зур сәлам сезгә. Бик зур рәхмәт. Эшләрегез уңгына барсын. Башкортстаннан Яркәйләргә бик зур рәхмәт, бик зур сәлам. Яркәйдә без булгаладык. Шактый гына Яркәйдә хәзер сәгать 10:00 Рәхмәт. Әйе, сменалы эшләрдән инде шуңа күрә эшләрегез уңышлы булсын. Безнең матур җырлар сезнең күңелләрне сөендерсен дип телибез. Рәхмәт. Килеш сорау. Сәлам, Рафил Эльмира. Сезнең пар минем өчен бик зур ачыш булды. Күптән түгел генә сезнең турыда белдем. Салат Закиш туган көннән соң дигән. Екатеринбургтан кайнар сәлам, безнең якка килегез дигән. Бик зур рәхмәт. Безнең пар турында әле белүчеләр дә бар. Бу безне бик сөендерә. Яңа тамашачыларыбыз барлыкка килә дигән сүз. Рәхмәт сезгә чын күңелдән. Екатеринбург якларына бездән күп итеп сәлам. Екатеринбург якларына чакырганнар, безнең концертларга безнең инде үзебезнең сәбәпләр, эшләр булу аркасында без ул якларга концертларга чыга алмадык. Ярар, насыйп булсын. Сездә үзебезнең дуэтка рәхим итегез. Әйе, безнең иҗатыбызга рәхим итегез, күзәтеп барыгыз. Гомумән безнең өчен иҗат итәбез. Рәхмәт. Рәхмәт. Шуларында иҗатыгызны да үзегезне дә бик яратабыз. Уңышлар үзегезгә бәхетле булыгыз дигән. Рәхмәт. Матур теләкләрен яңгыратучыларга бик зур рәхмәт. Токмаш кисә сезне карыйм дигән. Токмаш кисә. Әйбәт инде менә бу. Тамашачылар өйдә, димәк, карантин кагыйдәләрен үтиләр. Без бик шат. Молодцы. Сез өйдә икән, әлбәттә, эшегез бар икән. Ашларыгыз тәмле булсын. Хезмәтегез күргән булсын, ашларыгыз тәмле булсын. Әйдә, тагын бер сорау да. Икене монда все-таки бер сорау. Яңа җырларыгызны көтәбез дигән. Яңа җырларыбыз турында фикер әйтеп буздык. Үзебездә көтәбез. Алда безнең менә хәзер әле без көткәне генә бер 3 яңа дуэт җырыбыз көтелә. Аның берсе Салмак җыр. Ул җырны без бүген бу концертыбызның азагындарак бонус буларак җырлап күрсәтәбез. Чернобой вариантында сезләрен карап кына җырлап карарбыз. Рәхмәт, алга таба безнең җырлар булачак. Кибеткә чыкканда, уранда йөргәндә маска киясезме? Юк, чынлап әйтәм, мин шәхсән маска кимим. Мин дә менә теге хәзер бик популяр теге врачлар видеолар яздырып бит инде хәзер бер-берсенә җибәрәләр шулай WhatsApp'та һәм телевизордан да аны бик сөйләделәр инде. Имештер маска масканың бернинди файдасы юк икән дигән. Һәм масканы именно авырган кешеләр генә киергә тиеш дип әйтәләр. Фараз диләр инде. Беләсезме, ничек теге
маска киеп йөрмәгез дип әйтәсебез килми. Без урамга чыкканда аның саклану чараларын күрәбез. Оксалиновый мазь сөртеп йөрегез. Оксалиновый мазь без аны гел сөртәбез. Һәр вакыт чыкканда да, кергәндә дә. Между прочим, ул противовирусный средстволарның иң яхшыларының берсе. Иң яхшыларның берсе. Һәр вакыт кулларны юып торабыз инде. Сезгә дә шуны киңәш итәбез. Булай маскага төренеп йөргәнебез юк. Әлегә шул? Әлегә сорауларны туплап торабыз. Чираттагы безнең җыр, бу җырны инде көтәләрдер тамашачылар. Хәтта менә бит инде безнең кайбер концертлардан соң килеп әйтүчләр булды. Әйтүчләр дә булды һәм концерт барышында да теге сторислар бит инде тамашачылар куялар. Менә соңгы концертларның берсендә Оршада бер кыз шушы җырны җырлаганда язып куйган иде. Я пришла только ради этой песни, наконец-то я ее дождалась. Шушы бер җырны гына көтеп утыручы тамашачылар да бардыр. Но без аны җырлап куябыз. Әлбәттә, бу җырдан соң чыгып китмәгез инде эфирда безнең алда җырлар булачак. Ничегрәк анда тамашачылар саны күләме? Әйбәт. Нигә әйбәт? 250. 250. 81. Минем эфирны карау уңайсызрактыр инде. Чөнки телефон башка төрле форматтарга күрсәтә. Ләкин шулай да безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт тамашачылар. Алга таба дәвам итәбез. Бу җыр турында мәгълүмат. Бу җырның сүз авторы Айгөл Вәлиуллина, Азнакай шәһәрендә яшәп ята дип без әйттек. Әгәр сез безне карыйсыз икән, бик зур сәлам сезгә. Бик зур сәлам. Риваль Хисмәтуллин дигән җегет иҗат иткән бу җырны. Бу җыр безгә ничек килеп эләкте? Без кайтып киләдер идек эштән, төн уртасы, мәҗлестән кайтып киләбез. Һәм бу җырны безгә Айгөл апа ялгышмасам җибәрде WhatsAppка. Без бу җырны тыңладык та, менә бер тыңлаудан сразу шаттык. Безгә аның бер строчкасы җитте. Менә дөресен әйткәндә, без бу йолдызлы сөюнгә чаклы башка бер салмак җырны әзерләп маташадыр дип, ул җыр шулай Риваль Хисмәтуллин, Айгөл Вәлиуллинага ул җырга чират ни кызганыч тимәде, ул җыр соңрак булачак. Ул бик көчле җыр. Без ул җырга әле үзебездә бик әзер түгел ахрысы, шуңа күрә нишәптер ул безнең әлегә килеп чыкмый. Ул соңрак булыр. Җыр турында, ул җыр турында соңрак, хәзергесе турында сөйлибез. Йолдызлы сөюм дигән җыр без аны бик яраттык. Аның клибы да берничә сәгать эчендә төшерелде, уйланылды. Гомумән бу җырны хәзер сезгә яңгыратабыз. Йолдызлы сөюм җыр. Аранжировка остался Радик Ахмат Калямов. Йолдызлар турында беләсең киләме? Теләгем бар икән яныма киләме? Сөйләрмен йолдызлы сөюем хакында. Керерсең куйныма эрерсең бер тында. Йолдызлы сөюем уларсың акжыса. Йолдызлы күкләргә хыяллар юлсыза. Йолдызлар җирдәге сөюнең бакышы. Син сихри йолдызым җирдә иң яктысы. Йолдызлы сөюем уларсың акжыса. Йолдызлы күкләргә хыяллар юлсыза. Йолдызлар җирдәге сөюнең бакышы. Син сихри йолдызым җирдә иң яктысы. Йолдызлы күкләрнең йолдызы пычакта. Икәүләп янарбыз бәхетле учакта. Серләрне йолдызлар тыңларлар бирелеп. Сакына иренегенән үбәрме үреле. Йолдызлы сөюем уларсың акжыса. Йолдызлы күкләргә хыяллар юлсыза. Йолдызлар җирдәге сөюнең бакышы. Син сихри йолдыз.
Azgina kütük, muhtaram. Kuşulalarmı? Әйе, мына синеке җыела, 100 кешегә җыелды уже. Яра. 40 кеше. Ага. Әкренләп. Muhtaram. Может, сорауларга пока? Юк. Булай да без эфир үзелеп китте, хөрмәтле Bir дуслар. saat öttü. 1 сәгать үткән, без аны карамаганбыз. Йолдызлы сөюеңне без яңадан җырларбыз хәзер сезнең өчен. Яртысын җырлап бетергәч, өзелеп киткән. Әйдә, берничә сорауга җавап биреп алыйк. Так, бу сорауны укыйм микән инде? Бу карантин сезгә менә дигән мөмкинчелек булды инде, кечкенә Рафилчиклар белән Илмирчиклар ясарга дип. Яра. Менә яңа төрле подход белән әйтәләр. Мөхтәрәм инста дуслар, рәхмәт соравыгыз өчен, тәкъдимегез өчен. Бу сорауны инде бу типтагы сорауны безгә берничә тапкыр, берничә төрле формада яңгыраталар. Без әлбәттә инде башта бераз әйткән идек, теге ачуыбыз киләдер юлай бергә. Хәзер инде без аңа көлеп кенә карыйбыз. Теге оригинал формада яңгыратканыгыз өчен үзегезнең фикерегезне бик зур рәхмәт. Безгә бик ошады бу. Эшләсәң эш күп инде. Карантин. Эшләгән кешегә, уйлаган кешегә карантин гына кирәк түгелдер инде. Әйдәгез дәвам итегез. Әйдә. Әйе. Сораулар. Бу кызу җыр булганда булды. Эх, биисе килә дигән берсе. Ага. Сылыма. Ярар, әле бик торган җырлар булып аны. Әйе. Эштә проблемалар күп. Сезне карыйм да кәефләр күтәрелә. Ой, рәхмәт. Безнең җырлар белән, безнең белән булып проблемаларыгыз берничә мизгел генә булса да онытылып торса, без бик шат. Анда кушылалармы? Әйе, менә 200-гә якынлаша. 60. Ага, яхшы. Булса сораулар. Гречка алдыгызмы соң ди? Гречка алганы бар иде. Әйе, без әллә теге гречкага ис китә торган кешеләр түгел. Мин гомумән теге кичкенәдән үк бик гречканы бик яратып бетермим дисәм дә була инде. Юк, без алай дип теге кайберәүләр шикелле аңламыйбыз, конечно. Кайберәүләр кебек теге зурлап кибетләргә чыгып әйберләр алмадык, кирәген алдык. Кирәген алып торабыз, чыгабыз. Нәрсә бетә, кибеткә чыгабыз, алабыз. Шулай. Ярар, Йолдызлы сөюемне җырлыйк без. Тагын бер. Әйе, тагын бер кат, дубль 2. Әйе. Юк, кстати, җырлыйкмы, юкмы? Давай җырлыйбыз инде. Җырлыйм, җырлап бетермәдек бит. Әйе, ну башыннан җырлыйбыз инде, яме. Yıldızlı suyum hakkında girersin koynuma erirsin ardında. Yıldızlı suyum olmasın okşinsa, yıldızlı göklerge hıyarlar yolsuzsa, yıldızlar jirdədi suyunun balqışı, sinsihri yıldızım jirdəkin yaptısı. Yıldızlı suyum olmasın okşinsa, yıldızlı göklerge hıyarlar yolsuzsa, yıldızlar jirdədi suyunun balqışı, sinsihri yıldızım jirdəkin yaptısı. Yıldızlı türkülerin yıldızı bışakta, ikevlep yanarız bәхетле uşakta.
Sirlerini yıldızlar dağlarlar verilip Sakın ayrılığından überimi ürelip Yıldızlı suyun ağzın uçuşsa Yıldızlı göklerge hıyarlar yıldızsa Yıldızlar jiridagi suyun baltaşı Sen sihri yıldızım jiridagin yaktısı Yıldızlı suyun ağzın uçuşsa Yıldızlı göklerge hıyarlar yıldızsa Yıldızlar jiridagi suyun baltaşı Sen sihri yıldızım jiridagin yaktısı Kıskasalarda kıyalı Bizden kök alarda yalnız duralımı Yıldızlı suyun tam yıldız bulgansın Köngelime kögene nur bulup Bunu arasın Yıldızlı suyun ağzın okşasa Yıldızlı köklerge Yıldızlar jiridagi suyun baltaşı Sen sihri yıldızım jiridagin yaktısı Yıldızlı suyun ağzın uçuşsa Yıldızlı göklerge hıyarlar yıldızsa Yıldızlar jiridagi suyun baltaşı Sen sihri yıldızım jiridagin yaktısı Yıldızlar jiridagi suyun baltaşı Sen sihri yıldızım jiridagin yaktısı Bek zo'r rahmat. Buldu iş bu. To'xtamadimi, нормально? Yok, нормально. Kettik alga taба, sıralar. Ага, так, bir-iki üç soru var. Рафил Эльмира бик матур парлар, уңышлар сезгә. Минем бер үтенечем бар. Эльмира тормыш иптәшеңнең фамилиясын ал әле дип. Рәхмәт, матур теләкләрегез өчен. Рәхмәт. Нишләп Фамилияга килгәндә сөйлә. Син миңа әйдә, син теге шигыреңне сөйлә әле. Юк, сөйләмим. Ул концерт программасына кермибез, мы бит инде башка концерт. Ул концерт программасын әле Казан тамашачысына тәкъдим итәсе бар. Так что бүтән фишкаларны монда ачып салмыйга. Ну, бу темага килгәндә, нигәдер теге күп кеше шулай сорый. Ничектер ул необычно кебек тоеладыр инде кешеләргә. Ну, шулай инде. Алайса бит менә парлап җырлап йөргәннәр бөтенесе дә бер фамилиядә бит. Соңгы арада инде теге дуэтлар. Ну, булай теге формально мин бөтен документларда Рафилнең фамилиясын алдым. Так что все по закону. Все нормально. Борчылмагыз. Законлы рәвештә минем хатым. Сәхнә фамилиясын гына калдырды инде, чыннан да без дуэт буларак җырлый башлаганча, ул инде үзенең фамилиясе белән чыгыш ясыйдыр. Мин инде каршы килмәдем, ярармы иде. Хәзер ике фамилиялы бит, әйбәт. Кешедә берәү. Дальше. Талиянга җыр буламы? Талиянга җыр булмый. Әйткәнебезчә, концерт, үзебезнең концерт программасыннан без бу концертка алмадык, андагы фишкаларны, андагы моментларны. Талиянга җыр ул безнең концертта ул эксклюзив әйбер инде. Мин аны уйнарым, чөнки монда талиян юк инде, талиян минем өйдә калды. Теге тамашачылар сораса, әлбәттә без каршы килмибез бит инде. Ул безнең концерт программасында бар, шуңа күрә Алла бирсә, көзгә таба без Казан тамашачысына үзебезнең концертыбызны тәкъдим итәрбез дигән фикер белән янып яшибез. Аллаһ бирсә, шул концерт була калса, анда ул булачак. Шуңа күрә безнең концерт буласын күрсәгез, килми калмагыз.
Мен өзім көріп алдым Инстаграмнан. Неге фонограмма деп сұрайлар? Неге фонограмма? Ну, фонограмма деген түшінше кім нешік аңлай тұрғандар енді әлбәттә. Фонограмма минус, фонограмма плюс деген әйбер бар. Хәзіргісі моментта біз фонограмма минусқа эшлибез. Фонограмма плюс деген әйбер, фонограмма плюс була. Біздің тавышларыбыз бүтін нәрсәбез язылған була. Біз авызны гына ачып утырабыз деген сүз. Мысалы плюс. Фонограмма минус. Біз менә фонограмма минусқа җырлыйбыз бүген. Бүген тере тавыш, Біз тере килеш җырлыйбыз, но нишә дигәндә музыка белән матур бит. Тыңларга матур, просто теге акапельно гына җырлап утырганчы булай тыңларга приятныйрактыр дип уйлыйбыз инде без. Бәлки кеше плюсовка дип уйлыйдыр. Теге шуңа может Бәлки шуңадыр. Юк. Без бүген плюсовкага. Бүген тере тавыш. Тере тавыш менә. Бүген бар менә бүтән җырлар. Миңа калса шуны әйтте дә инде, как раз на плюс түгел микән дип. Юк, плюс дигән әйбер юк. Монда менә без җырлаган вакытта менә хатыңлабыз. Шуны тукталдым сорау. Менә җырлаган вакытта без үзебезгә ярдәм итә торган Эхо диләр инде. Эхоны кушабыз, ул матурак яңгырасын өчен, булай тере тавышка башкарыла. Безнең бу концертта баянист була алмады. Әгәр дә баянчы булган булса, без фақат баянга гына концерт эшләбез дигән фикер дә бар иде. Ну, безнең үзебезгә дә бит инде шушындый сезнең белән җанлы аралашуны ничектер теге сезне алдап плюсовкага җырлап утыру бердә теге матур эшләрдән булмас иде һәм гомумән ул әйбер турында уйлаганыбыз да юк. Менә ничек бар шулай. Менә минем әле тавышым савыгы бетмәгән, юнлап мин ишетелә, җырлаганда да ул ишетелеп куя, так что бүген ничек булса да без тере тавышка. Ага, булды, туктап торабыз, милип тагын бер сорау. Әйдә, тагын бер сорау дәвам итәбез. Рафил әйләнгәләп утырмайлы матур итеп утыр дибез. Рәхмәт игътибарыгызга. Теге, беләсезме, мин инде бер позициядә гына торып күрмәгән. Мин тормышта да шундый бер урында гына тора башта, минем ичем пуша башлый. Шуңа күрә без теге үзебезнең сәхнәдә сыман хисләрсе килә, үзгел селкенәсе килә. Торып бассак, монда хәзер башларыбыз күренми башлый, киселә башлый. Шуңа күрә без теге монда булса да селкенәбез. Без бүген утырып җырлыйбыз, ләкин теге просто басып җырласак, ничектер кыен булачак. Вака сезгә картинкада матур килеш булай без утыргач. Минемчә шулай уйлыйбыз инде. Давам итикме? Ярар, давам итик. Шираттагы җыр. Ул безнең бу җырны сораганнар иде, без аны хәзер менә яңгыратабыз. Бу җыр безгә ничек килеп эләкте? Үткән ел без Салават абыйның концертларында, 30-нчы сезон концертларында чыгыш ясадык. Уфа шәһәрендә чыгыш ясаган чагында Фирза Раби Муртазин, популяр легендар композитор беләсез, ул безгә килде дә инде. Минем дип бер язган җырым бар ди. Тәкъдим итим әле сезгә ди. Сезгә туры килергә тиеш. Диде дә инде ул, без аны алдык, җырлап карадык һәм гомумән безгә бик ошады. Бу җыр һәм бу җырны без менә әле яңарак кына чыгардык бөтен интернет кибетләргә. Сез аны үзегездә булдыра аласыз, алып тыңлый аласыз. ВКонтакте, iTunes, Google Play барлык кибетләрдә ул бар. Бу җырның сүз авторы Эльмира Җәлилова. Эльмира Җәлилованың миндә бер җыры бар, ләкин ул җыр бүген яңгырамас инде. Ул минем аерым башкарыла торган җыр. Ул җырны мин бераз гына соңрак бәлки яңа аранжировка белән яңартырмын. Эльмира Җәлилова сүзләре, көйен язган инде Фирза Раби Муртазин. Аранжировка шулай ук Башкортстан егете Радик Ахмад Кәләмовныкы. Тыңлап карыйк, тыңлап карагыз, түгәрәк дөнья дигән җырыбызны сезгә бүләк итәбез. Синсез мин булмаган кебек, минсез син була алмассың. Яннарымнан куалсаң да, жанымнан куа алмассың. Синсез мин яши алмаммын, минсез син яшәмәссең. Миннән башка бер кемгә дә сөйәм дигән алмассың. Синсез мин яши алмаммын, минсез син яшәмәссең. Миннән башка бер кемгә дә сөйәм дигән алмассың. Мин булганда гына син
kadar Söyleyen bir taş alamazsın Sensiz ben yaşayamam Bensiz yaşamazsın Benden başka bir gölgede Söyleyen bir taş almazsın Tüyerek dünyanı Saklap yaşarga tırış Gel birge bolan dağına Tüyerek bizning turmuş Sensiz ben yaşay almam Mensiz sen yaşamazsın Menden başka bir gölgede Söyleyen bir taş almasın Sensiz ben yaşayamam Bensiz sen yaşamazsın Benden başka bir gölgede Söyleyen bir taş alamazsın Sensiz ben yaşayamam Bensiz sen yaşamazsın Aha, nişan. Sen qabızmaydın böyle. Unutulgan. Doğrumada, sünmedi mi telefonda? Normalne. Qabızdırgan unutqanbız zaryadkalarını. Kişi birine 240 kişi 60 kişi. Onda 100 ilerlemine. Aha. Yarali, şu страшно. Rahmet Bigzur. To'xtal. Ayda sıralarga to'xtalayıq. Так, сұрау бойынша. Артист кішіге көбірек лапша ашарға керек деген. Лапша? Лапша. Нишләп икән? Нишләп икән? Минем ишеткәнем юк. Әйе. Ишеткән бармы? Юк, андай гомумән ишеткән юк. Мен, например, макарон бик яратам. Мин нәрсә дә ашыйм. Нәрсә әзерләсәләр, тәмле итеп пешерсәләр, ул гомумән Илмир әзерләсә, тәмсез булып чыкты. Мин ашыйм. Қыр қозларын жырлағызар деген. Кыр кызлары артыннан җырларга әйткәнебезчә менә баянчы юк. Без берничә баянчы белән сөйләшеп барган идек, ни кызганыч килә алмадылар инде берсе дә. Ул бит безнең баянга гына җырларга торган җыр. Шуңа Бик авыр булыр инде аны җырларга. Акапельно җырларга ул бик кыен. Баян белән хотя бы җырларга кирәк инде ул җырны, шулай бит. Бер куплет. Мөмкин? Давай. Кыр кызлары артыннан биеклеккә тартылам хыялыма китәр идем кыр кызлары артыннан хыялыма китәр идем хыялыма китәр идем кыр кызлары артыннан хыялыма китәр идем хыялыма китәр идем кыр кызлары артыннан. Бик зур рәхмәт. Менә монсы фонограмма булды. Плюсовка. Плюсовка гына аңлаган һәм аңламаган кешеләр өчен инде. Су бирсәң ярый. Әйе, Дилюс алып килгән икән су. Бер сәгатьтән артык җырладык, бер су йотып калсак, Иншалла суайым. зыянлы булмас. Рәхмәт. Син сорауларны укый тора иде, Дилюс. Мин Әйе, хәзер. Так. Келесі сұрау біздің
Бер өйдә торасызмы ди, бер шулалар. Ну, мондай сорамый точно көтмәгән идем. Әле икебезгә бер квартира инде. Бер бүлмәле. Даже. Башка бүлмәсе юк. Шуңа күрә приходится. Хочешь, не хочешь. Приходится икебезгә бергә торырга. Юк, моның икегездә бергә торасызмы? Йокыдан торырга булса юк. Может, шундый подтекст. Шундый мәгънәсе булса, иртәрәк тора, соңрак тора. Как иртәрәк кенә мин вообще иртә торам. Вот. Җавапны бирдек бугай тулысы белән. Келесі сұрап тек. Моншаға кірмеше сезне карыйм дейбез. Моншагызны суытмагыз инде. Бу эфир сакланачак. Әлбәттә, тере аралашу белән карыйсыз килсә, рәхим итегез. Рәхмәт. Монча кашмый инде. Төрек сериаллары карыйсызмы? Ниндиләрне карасагыз ди? Юк, хәзер караган юк. Где-то бер ел элек, наверное, без караган идек. Түрекчә, в общем, турецко-бразильский сериал караган идем мин. Һәм мин аны где-то бер ярты ел тирәсе карадым. Шуннан соң беләм, что турецкий сериаллар бик каты теге русча эшле затягивает. Шуңа күрә хәзер тотынмыйм. Бүгенге хәзерге вакытта без менә карыйбыз Рафил белән икәүләшеп. Әйтмә. Сер булып калсын. Русский сериал карыйбыз. Детектив карыйбыз. Түрек темасына кирип киткәч, безнең бер җыр бар. Теге бу инде программада бераз гына алдырак иде бу җыр. Юк. Җырлап куйык. Түрек стилендә яздырдык без бер җыр. Ул җырны шулай ук инде интернет киңлекләренә тәкъдим иттек. Кемнәр тыңлаган, тыңламаган, тыңлаганнар булса, сез аны таныйсыз, тыңламаганнар булса, тыңларга тәкъдим итәбез. Түрек стилендә иҗат ителгән җыр, аның сүзләрен язды Сабада яшәп ятучы Илмир Гыймаева исемле ханым, көен иҗат итте Әлферт Якшембетов. Инде аранжировка остасы ул Радик Әхмәт Кәләмов, Радик дуска әгәр дә караса бик зур рәхмәт. Ул шул хәлдә искиткеч талантлы музыкант дип әйтер идек. Чөнки шушындый стильдә, оригиналь формада аранжировкалар иҗат итүче егетебез. Без аңа бик рәхмәтле, албатта да бергәләп эшләрбез. Һәм бу җырны сезгә бүләк итәбез. Төрек стилендә булса да, аның теге темасы инде лимон җиләк дип аталаймы? Теге гаиләдә бит төрле вакыйгалар була. Менә ул лимон безнең гаиләдә бит җиләк. Шуңа күрә кайсыгыз лимон, кайсыгыз җиләк, ансы решать вам, җыр бездән. Вот шул. Киттек алга таба. Давай, сорауларга тукталып. Так, әлегедәге бойдагы шул тапочка монда. Эльмирга бигрәк зур тапочка кидерткәнсез ди. Кичкенә булмас хәйбәт була иде. Монда бөтенесе дә шундый. Концертта булган берәр көтелмәгән хәл турында сөйләгез әле. Так. Концертта булган көтелмәгән хәл. Менә күптән кая мин микрофон батарейка алыштырып йөрдем әле җыр барышында. Булды. Вахитта, Кукмара районы Вахит авылында концерт. Түгәрәк дөньяны җырлап ор җирдә. Шунда иде буга ялгышмасам. Концерт бара. Юк, Алманы җырлаганда ялгышмасам. Алманы җырлаганда булды бугай. Түгәрәк дөньяны җырлаганда. Кайсыдыр җырны җырлаганда инде Илмирның батарея бетте дә китте микрофонның. Батарея бетте дә китте. Җырлап бетергәч бит ул. Җырлап бетергәчме ул нәрсә? Юк, без әле син белән бер микрофонга җырлап. Нидер бер җырны җырлап торабыз, микрофоны сүнде дә китте инде. Бер куплет җырлаганнан соң шуннан алга таба минем бер микрофонга шулай җырлап бетердек. Нормально, аннан соң Илмир кирип китте батарея алыштырырга. Концерт бара, мин кирип киттем батарея алыштырырга. Сөйли тордым инде, халык белән аралаша тордым. Менә шундый көтелмәгән хәл. Беренче тапкыр булды инде ул андый теге. Иң яркий шулай иң ниткәне. Язалар, Вахитта булды дип. Менә Вахитта булды. Шуннан да менә шундый хәл булды. Аннан бар инде теге онтылып калган әйберләр бар инде көтелмәгән. Күлмәкләрдә тегесездер, монсыдыр, вак диye. Башка музыканы кабызып җибәргәннәр бар. Башка музыканы кабызып җибәргән чаклар бар. Биючеләргә башка музыканы Баулар районында бөтенләй икенче татар дип кабызлар да җибәрделәр. Менә шундыйрак вакыйгалар. Эльмира, Карачурина белән дуэт җырлап карыйсыгыз килмиме ди? Аны миңа әйтергә кирәктер инде, Карачурина дуэт җырлап карыйсыгыз килмиме ди.
Ну, белмәйм, без ничектер бу теманы сөйләшкән юк. Моның турында гомумән сөйләшкәнебез юк. Без Алия белән бик дуслар, без аралашабыз. Ләкин менә моның турында бер дә уйлаган юк иде. Но Алиягә дуэт җырлар кешесе бар. Әйе. Минем хатынга тоже дуэт җырлар кешесе бар. Шуңа күрә кирәк юктыр инде. Әйе. Но может какой-то отдельный проект буларак тәкъдим булса. Почему бы и нет? Почему бы и нет? Мин каршы килмәс идем. Тематикага каратам. Соңгы җыр буенча Лимон җырга клип эшләгез инде дигән. Җырга клип. Но безнең идея бар, әлбәттә, чит илгә барып төшерергә бу җырга клипны. Но менә әле вазгыять бит каршы килеп тора безнең бу теләкләргә. Бер кайда барып булмыйча. Планда бар иде менә бу май айларында. Белмим, ничек булыр, әгәр дә насыйп булса, без аны уйлаячакбыз. Шулайчакбыз. Ага, дальше давам итик. Аерым җырга тукталыйкмы? Әйдә, аерым җыр язгы хисләр дигәндә син. 260 кеше. Юк, әйдә, язгы хисләр. Ну, ярар, давай. Бу җыр турында. Бу җырның тарихы әллә ни теге әллә ни интересный түгел инде. Просто бу җырның авторлары Гөлфия Юк, Фәнәвис Давлетбаев сүзләренә Альфред Абу Якшинбетов иҗат иткән җыр язгы хисләр дигән. Бу җырны Альфред Абуларга кунакка килгәч, бер Альфред Абу күрсәтте дә җырлап, һәм мин шушы җырга сразу гашык булдым, шушы җырны оласым килде, эшләтәсем килде. Һәм бу җырны бер 2 ел тирәсәйме без аны яздырмый тордык. 2 ел даже. 2 ел яздырмый тордык. Нишләптер менә җырлыйм, яздырам, шул плюсов кына әйме, ләкин миңа ошамый. Ошамаган әйберне ничектер теге халыкка чыгарасы килми иде. Һәм шуңа күрә бик озак кына бу җыр әзерләнде инде. Тамашачылар да миңа бик күп кешеләр яздылар шушы җырны көтеп. Шул авторы да инде. Сорап, әйе, миңа инде теге ничек теге откровенно говоря Давид әйттеләр, димәк син шушы җырны чыгарасың килми. Ну ничектер менә шундый давлениелар да булып алды, ләкин әйе. Хәзер мин сезгә шушы җырны башкарам, мин ул җырны бик яратам. Язгы хисләр. Güllər şəşədir oynqan şahda Mahrum bitur yazları Sinağına olsun irgən Sinağına olsun irgən Məhəbbətin yazıları Qabatdan yaz istirtimi Min bidəllər işlədim Gülləvdəy taşıdığa
итәбез алга таба. Дәвам итәбез. Чираттагы Сорауларны мы? Давай. Танышу, кавышу тарихын сөйләгез әле кыскача гына диye. Таныштык без Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында 2014 елда. Аның бер ни юк, теге искитәрлек бер вакыйгада түгел. Авыр тарих түгел. Коридорда таныштык та, аралашып киттек. Дуслар чаралаша башладык, бергә эшли башладык. Шуннан Илмираның мине ярата башлаганын сизми дә калуын сиздем. Шулайрак булды. Келесі сұрауны қойдым. Тірі концерт белән менә шундый онлайн концертны чагыштырып ни әйтә аласыз ди? Беләсезме ничек, тірі концертның энергетикасы бөтенләй башка. Чөнки тірі концерт вакытында менә залда тамашачы утыра. Кемдер елмая, кемдер сиңа карый, кемдер кул чаба, кемдер боегып утыра. Аларның энергетикасы тапшырыла, бирелә менә шушында. Һәм сәхнәдә басып торганда бу энергетика сизелә. Син менә шушы энергетикадан чыгып алга таба хис итәсең. Менә монда без карап утырабыз монда телефонга. Телефонның алгыга да түгел, арткыга гына. Шуңа күрә монда бернинди теге югыйсә бернинди энергетика юк кебек. Менә сездән килгән сорауларга җавап биреп, без инде бу энергетиканы тудырырга тырышабыз. Ләкин теге тирек концертларга күзгә күз карашып ул башка төрле. Ул концертлар күп кәрәхәтрәк. Карантин узакка сузылса, шундый концертларны тагын күрербез микән диләр? Мин каршы түгел, бәлки ул концертны күбрәк теге ретро җырларга багышлап, баян белән шул ук. Без аны оештырсак та теге, менә без үзебезнең җырлар белән эшләдек бит инде, әйме? Үзебезнең җырлар, үзебезнең сезгә таныш булган җырлар, яңа җырларны яңгыратабыз бүген. Бәлки аның теге икенче сериясын концерт по заявкам эшләргә мөмкиндер. Сораган җырлар. Әйтик, менә баянчы белән без баянчыны чакырабыз. Сез нинди җыр әйтәсез? Шуларны әзерлибез һәм шуны әзерлибез түгел, менә нахады әйтәсез. Әгәр дә без ул җырны беләбез икән, сүзләрен хәтерлибез икән, һәм үзебез белгән җырларны да сезгә җырлап бирәбез. Теге баян белән ретро җырлар. Именно баянга кушылып кына ретро концерт оештырырга мөмкин. Андый фикеребез бар. Андый фикер бар. Бәлки күз күрер. Бармы? Юк, потом. Әйдә. Алайса син хәзерме? Алайса миннән бер җыр. Бу җыр миңа хәтерләм, икенче курстан, беренче курста укыганда килеп эләкте. Бу җырның авторлары Гөлфия Шакирова, сүз авторы, көй авторы Сәйдәш Хәсәнҗанов дигән. Бу авторның миндә бер генә җыры бар, бик матур җырлар иҗат итә, мин аны беләм. Менә шул елдан эләгеп калды да, мин аны бик афишировать итмәдем тамашачыларга да. Ләкин менә бу ахыргы концертка, бу безнең концертка мин аны кертем, бик яратып җырлыйм, башкарам. Безнең ул концерт программасы буенча бик туры килә. Һәм менә бу онлайн концертка да мин аны кертергә булдым. Шакыр мине үткәннәргә дип атала ул. Тыңлап китегез, Нияз Валиев аның аранжировкасын эшләгән иде заманында. Ул хәзер дә актуаль, бик матур яңгырый. Сезнең өчен яңгыратабыз. Син мине үткәннәргә урып узган елларны тагын бер бар бергә үткән юлларны шакар мине үткәннәргә шакарга китгәйдә балык безне очраштырган күрештергән шул җәйдә шакар мине үткәннәргә шакарга китгәйдә bizini uçurashtirgan görüştirgan şul jayda bir yanadan başıvalı ol şeylerinin bakıları bilsen iyiydi aytılmagan tütme nazlı süzü barın şakar mile ötkenlerge
Şakarda gidiyayda Balıkı bizini şıraştırgan Güreştirgen şu jayda Şakar mine ötkenlerge Şakarda gidiyayda Balıkı bizini şıraştırgan Güreştirgen şu jayda Sinine ötkenlerge, ötkenliğe hislerine Birge bulgan, ortak bulgan, İretekün kişlerine Şakar mine ötkenlerge, şakarda gidiyayda Balıkı bizini şıraştırgan, güreştirgen şu jayda Şakar mine ötkenlerge, şakarda gidiyayda Bizini şıraştırgan, güreştirgen şu jayda Balıkı bizini şıraştırgan, güreştirgen şu jayda Güreştirgen şu jayda Evet, şundirak jır bulup çıktı bu bizning. Devam edemiz. Aha, so'rab. So'rab. Elmira, birer indiyskiy jir boshqarasiz kelmaymi deydi. Oo. Indiyskiy. Indiyskiy. Bilmeyim. Benim onday ustalığım da yok. Onların bir jırları No, o'zinchalikli stilistik endi. Onu boshqarga bir ustalık kerak. Hem Milizmatika. Milizmatika boshqa türlü. Bizge boshqarga onday jırlarni bik qiyin endi. Ularga biznikini boshqarga qiyin bo'lsa. Qiyin bo'lgan kebek, Shunga ko'ra haligalarning planda yo'q. Hozir tugilandıyga. Yaxshi. Rafael bu jırını kutgan edim. Salam bilan yaratgan tushsin deydi. Oo. Rahmat. Bu qo'ysa shu shoqirmay o'tganlarga bo'ldimi ekan? Видимо, endi. Yarar. Shunda bo'ldi bu. Cho'shchaga zo'r salom. Qizim молодец deb yozdi. Oo, rahmat. Ani, привет. A ti тоже. Aha. So'rovlar haliga shu mana yozib o'tirshalar hozir ulgursak. Aha. Hali jig'li turibmiz. Ayda bir jir boshqaratring, o'g'ataman. Mana shu jirga to'xtalamiz. Bu jir bizga shekilli bo'lakda. Bu jir bizga kelganda biz sholda edik. Yo'qishmasam sen Hatırlayayım bu jirni bizga kelib bo'lakani. Hozir aytaman. Biz sholda edik. Yo'qishmasam sen kulmak tigib yurgan vaqtlar edi bu yo'q. Siz men bilan kirib ketasiz Shviyaga. Men qo'lim mashinada. Aygul apadan kelib tusha DMK variantlar edi. Даже o'zimga qiziq. DMK variantlar ham bu shu jirni jibatlarda endi bu jirning so'zlari boshqa turli edi. Boshqa turli, ul birazana o'kinishtarak va yanishtarak degan so'zlari. Men tingladimda jirning stili kuyi o'shadi, motor formasi o'shadi da endi men Aygul apa so'zlar o'zgartib bo'lmasmi ekan bizning duetga to'g'ri ketirib deb men murojaat etgach u qarshi kelmadi. Ham motorgina so'zlar bilan ularni tuzatib jibardi. Bu jir shuning bilan bizniki bo'lib ketdi. Aygul Valyulinning so'zlarini Rival xizmat etgan jerimiz jirda seni topqanama. Benim elimde yaratma jirim. Давляна. Yaklaşıdır teregindir Biz bir bütün İkil birge bulsak kına Gül yaratıp
seni topqaныма, yüreğimge sönmez uşak yakkaныма. Ögünlimin bәхет duydum tınlarımda, bulgana sen ömür boyu yanlarımda. Ögünümün durmuş serin anlatkanıgam, sine gene bari sine yaratkanıgam. Ögünümün jüle seni topqaныма, yüreğimge sönmez uşak yakkaныма. Ögünümün bәхет duydum tınlarımda, bulgana sen ömür boyu yanlarımda. Yirkelevşim yalatuşum Göğelimde tatlı hisler uyatuşum Ögünümün rahmetli bin barısına Tabışıma seni yazgan yazmışıma Ögünümün jülde seni topqaныма, yüreğimge sönmez uşak yakkaныма. Ögünümün bәхет duydum tınlarımda, bulgana sen ömür boyu yanlarımda. Ögünümün jüle seni topqaныма, yüreğimge sönmez uşak yakkaныma. Ögünümün bәхет duydum tınlarımda, bulgana sen ömür boyu yanlarımda. Ögünümün bәхет duydum tınlarımda, bulgana sen ömür boyu yanlarımda. Менә шушындыйрак булды бу. Безнең вакыт бара, бер җырга өлгерәбезме? Тагын бер яңадан керербез инде, әйме? Бер җырга өлгерәбезме? Бер җырга. Әйдә, бер ничә сорау һәм бер җырга буйны булыр. Так, шеп җырлыйсың Рафилина кеш. Ой, рәхмәт. Кенә башынның тау астыннан чишмә чылтыравын хәтерләтә ди. Ой, рәхмәт. Рәхмәт карантинга концертларыгызны әлегә карый алмаган идем, молодцы дигән. Без рәхмәт. Ну, бу шундый мини-концерт. Мини-концерт без теге монда инде бер программа әзерләмәгән, просто җырларны менә шулай тезеп куйдык та шулай гына җырлыйбыз. Тере концерт ул бөтенләй башка төрле инде. Анда бәлки бер килеп бер килеп чыгарсыз әле концертларда. Келесі сорау. Эшкә барасы булса да, арып кайтсак та, бирешмим, йокы килсә дә карыйм әле, бик теләп. Рәхмәт шундый кишләр безгә бүләк иткәнегез өчен. Мин сезне просто люблю. Ой, рәхмәт. Шундый матур фикерләр, шундый матур теләкләр яңгыраталар. Рәхмәт матур фикерләрегезгә, рәхмәт илтифатыгызга, игътибарыгызга, ихтирамыгызга. Бәлки тагын берәр эфир шулай. Бәлки. Кечкенә чакта кем булырга хыялланган идегез? Икегезгә дә сорау. Кечкенә чакта кем булырга хыялланган син? Мин кечкенәдән җырлыйм. Мин инде балалар бакчасына йөргәндә 4 яшемдә беренче тапкыр сәхнәгә чыкканмын. Һәм теге минем ниндидер бүтән теләкләрем кем булырга дигән башка теләкләрем юк иде. Шул җырчы булырга хыялландым инде. Бер ара парикмахер булырга хыялланып алган идем, матур прическалар ясарга дип. Ой, ярый җырчы булган. Нишләп? Кирим чыкмас иде. Як. Әйдә син сөйлә. Минем тәгаен генә юк. Кем булырга хыялландым. Теге була бит менә кайберәүләр балачактан чыннан да максат куеп әзерләнәләр. Мин мәктәптә укыганда нинди яңа һөнәр турында ишетәм, мин шул һөнәрнең кешесе булырга хыялланадым. Булырга хыялланадым. Шуңа күрә ныклап торып минем шул булам дигән теләк юк иде, ләкин менә Арча педагогик коллегиатында укып тәмамлаганнан соң ныклап торып мин камындым бу эшкә Арча педагогик коллегиатында. Алга таба минем укыйсы килә башлады. Шушы
iş boyunca şu yöneliş boyunca icad boyunca ныклап торып әзерләнәсем килә башлады. Һәм мин шуңа күрә киттем алга таба укырга Казан дәүләт мәдәният сәнгать институтына, Улакта университет иде әле. Шушында белем алдым. Һәм мин менә бу эшнең вәкиле, бу хезмәтнең, бу һөнәрнең вәкиле дип әйтергә кирәк. Айда сорыйк теге бәлки халык, армаган булса, без менә бер җырны хәзер җырлап, яңадан керергә теләгебез бар. Чөнки әле җырланмаган җырларыбыз әле безнең җырлар шактый. Шуңа без җырлаган арада сорауларыгызны һәм инде шушы сорауга җавапны да язсагыз иде. Җавап языгыз. Дәвам итик эфирне. Безнең әле калды ничә анда? Менә хәзер бер җырласак, безнең шактый 1 2 3 4 5 6 лап җыр бар. Кирәк булса, эшлибез, алга таба дәвам итәбез. Кирәк булмаса, ике сорау килеп төште яңа. Сорауларны көтеп тор, без бер җырлап карыйк. Шул арада, шул арада сез языгыз, дәвам итәбезме, юкмы? Менә шушы җыр арасында. Мәхәббәтем? Мәхәббәтем дигән җыр, бу җыр турында сөйләп ал, берничә фикер. Бу җырның сүз авторы Марзия Мухина, көй авторы Гөлназ Закирова, аранжировка махсус безнең туй кичәсенә иҗат ителгән җыр иде. Һәм бу җырга клипта бар, сез аны карый аласыз. Мәхәббәтем дип атала ул. Киттек, әйдә. Булыкларга уралы әйләндең ташыма, энежләрдәй балыкышым сибелде каршыма. Йолдызларны йыгладым нурланып таңда, җиһаннарның тарысыннан йөрәгем ярада. Хыялларым шаһитләрем ярада. Мәхәббәтем бердән берем җанымда син. Хыялларым шаһитләрем ярада. Мәхәббәтем бердән берем җанымда син. Merhaba
Шот и шот. Түсіндім әлі. Yok. Жоқ ма? Пока все в порядке. Әйдә, бәлки нәрсә дип язалар? Дәвам итик. Барысы да көтөбүз, әйе керек дип язды. Кирәк, дәвам итәбез да. Әйе. Әйдә, алайса булай тик, хәзер сүндерәбез эфирны, и яңадан керәбез. Ничә тамашачы бар? Хәзергә менә 200. 200. Әйдә, біз болған сұрауға жауап берербіз біраз. Менә сорауларны әзрәк үтеп китик, әйе. Әйдә, Сөңгәнче. әйе, соңганчы сорауларны үтеп китик. Так, сораулар байтак җыелганда. Алайса әйдә. Так. Рафил теге китап ярату турында сөйләде дигән. Концертта. Китап ярата, ул концертта иптәшләр. Ул махсус концерт өчен әзерләнгән номер, махсус концерт өчен дип мин аны эшләдем. Ул әйберне. Шуңа күрә без аны монда сөйләмик. Әйдәгез. Менә Алла бирсә, Менә интрига булды. Көз айларында Алла бирсә филармония концерт залында без эшләргә тырышырбыз үзебезнең концертны. Булдырылсагыз шунда килегез. Китап турында сөйлибез шунда. Ул бик кызык. Бик кызык Рафилнең ничек китап укырга яратуы турында. Әйе, ул бик кызык. Аны тыңлаган кешеләр аңлыйлар. Мин аны хәзер тагын да рәхәтрәк, кызыграк итеп сөйлим инде. Шуңа күрә музыка концертта, яме? Сәтре концертта. Чөнки анда атмосфера кирәк. Аха, дәвам итәбез. Концертлар белән бәйле шулай ук бәйрәмнәр, концертлар, туйлар кайчан башланыр дип уйлыйсыз? Коронавирус сезгә ничек влиять итте ди? Концертлар безнең инде әллә ни планлаштырган концертлар бит Саба районында булачак концертларны безнең администрация итте инде бурыч әйткәндә. Но менә теге мәҗлесләргә кагылганда әлегә шулай гына 5 апрельдә булачак бер мәҗлес күчерелде. Ул теге администрация итмәде инде, күчерелде. Апрельнең баш катналарында булачак мәҗлесләр турында әлегә мәгълүмат юк. Алар инде булыр дип ышанабыз. Җәй айлары тулып килә инде. Июнь аенда бер 3 дата калды микән? Июль, августларда җомга шимбә көннәрендә даталар юк. Алар инде заняты. Теге воскресенье көннәренә, атна орталарына көннәр бар. Коронавирус бу вазгыять әллә ни теге эшләрне әллә ни туктатты дип әйтә алмыйм инде, но алга таба күрербез инде, сизелер нәрсә буласын. Барысы яхшы булсын. Барысы яхшы булсын дип телибез. Бик күңелле түгел бит инде кешенең теге мәҗлесләре кичектирелүе бик күңелле түгел. Әйе, чөнки менә ныклап әзерләнгәннәр кичектерелә. Өлгерәбезме? Әйе, сорауларга. Мәктәптә ничек укыдыгыз дигән сорау. Яхшы. Әйе, шулай ук мәктәптә Мин алтын медаль белән бетердем мәктәпне, тәмамладым. Мин медальсез генә. Медаль бирмәделәр, миңа яхшы укыдым, начар түгел. Мин зато мәдәният институтын кызыл диплом белән тәмамладым. Мин дә. Ну ладно. Нәрсә? Ярар. Гармонлы концерт көтеп калабыз диләр. Гармонлы концерт. Ярар. Без кызыксындыра. Әйе, без бу турыда уйларбыз, баянчылар белән сөйләшербез. Концерт по заявкам, халык җырлары белән. Әйе. Бәлки бер концерт эшләрбез. Алла бирсә. Уйларбыз. Әти-әниләрегездә мотор җырлыйлармы дип сорыйлар. Ну, аларның сәхнәгә чыгып җырлап йөргәннәре юк. Теге мотормы, ямсызмы дип безнең өчен әти-әнинең һәрбер гамәле әйбәт инде. Без алардан үрнәк алабыз. 1 минут калды. Шулай 1 минут калды. Әйдәгез, эфирны туктатабыз, яңадан керәбез, әйме? Шуннан соң бер ярты сәгать, наверное. Ну, карабыз, җырлап бетергәнче инде. Җырлап бетергәнче әйдәгез, хәзер без кире чыгабыз эфирга, көтеп калабыз сезне. Әлегә бер ни дә эшләмибез, авызларга су каба торабыз. Әйе. Сәхнә итергән, брат. Поделиться обязательно. Завершить.
60 кеше. Нитсигрәк. 30 кеше. Ага, ну хәзер. Әзрәк. Әзрәк. Үзенчәлекле генә аралашу килеп чыга. 2 сәгать менә без тамашачылар белән аралашабыз. Аллаһка шөкер. Кемнәр килеп кушыла безгә хәерле кич, мөхтәрәм тамашачылар. Без инде менә 2 эфир, берәр сәгатьлек 2 эфир эшләдек. Әле безнең җырлар тәмамланмады, ни кызганыч. Ни кызганыч түгел инде, тәмамланмады җырлар. Шуңа күрә без сезнең рөхсәт белән, сезнең теләк белән дәвам итәсебез килә. Алга таба җырларыбызны ничегрәк анда тамашачылар саны? 100 кеше. 100 кеше. 50. Ну, дәвам итик. Әйдә. Алайса мин бер җыр белән дәвам итәм. Бу җыр турында бер фикер. Шулай теге әллә ни тарихлы, зур тарихлы түгел. Бу җырның авторлары Айгөл Вәлиуллина сүзләрендә Рибаль Хисмәтуллин иҗат иткән җыр. Ул салмак. Җыр инде белмәгәнмен дип атала. Бу җырны мин икенче программага эшләгән идем. Икенче концерт программабызда башкарган идем. Әле аның тулы язмасы юк, шулай ук менә инде. Рисовкасы в общем да юк әле, яздырылмаган да. Шулай ук теге 2 ел үтеп китә. Әле җырның рисовкасы да юк, аны сораган кешеләр бар. Бу җырны инде мин күптән җырлаганым да юк, теге сүзләрен унутып җибәрсәм, гафәтсез. Может, унутмамында. Белмәгәнмен. Üşüdesin benim bağrını, kimler anlar hazır canlandı, kimler bilir iken halimini. Bilmegenimin sensiz kalan günler, sular havam kizek bilesin, yoktan gıda barını jimiresin, yoktan gıda taşlap gidesin. Bilmegenimin, iken bilmegenimin, bilmegenimin suyum varlığın, bilmegenimin sensiz kılılma, cihan kimilikleri darlığın. Bilmegenimin, iken bilmegenimin, bilmegenimin suyum varlığın, bilmegenimin sensiz kılılma, cihan kimilikleri darlığın. Bilmegenimin gitken yollarına, izlerinden gözün izlisin, yatlar arasından tanış yüzünü, gözlerinden nurun gözlisin. Bilmegenimin, iken bilmegenimin, bilmegenimin suyum varlığın, bilmegenimin sensiz kılılma, cihan kimilik
итеп җибәрәбез. Ничегрәк анда тамашачылар саны арттымы? Артты. 130 кеше. 130? 50 кеше. 50 кеше. Ну, сәгать 9 тулып китте. Йокларга ятучылар бар диде. Ярар. Барыбер дә 100 түгел менә. Яхшы. Бик әйбәт. Рәхмәт. Сораулар килдеме? Әйе, сиңа. Рафил берәр шигырь сөйләп җибәрә ди. Берәр шигырь. Хәтерлим икән инде. Ярар. Әйе, Роберт Авемемноллинның бер шигырен ятлаган идем мин. Моннан берничә ел элек Филүс Кахировның концерты белән Мәскәүдә чыгыш ясарга туры килде дә, шунда мин берничә шигырь ятлаган идем. Менә шуның берсе Роберт Авемемноллинныкы. Анысын инде белә торгансыздар, хәтерли торгансыздар. Онтып җибәрергә мөмкинлегем бар. Шуңа күрә ялгышсам, гафу итәрсез, тукталып калсам, булай сөйлим. Ул бик актуаль. Хәзергесе көндә дә темасы дип әйтәбез инде. Бик актуаль. Тыңлагыз. Инде беләм, бу тормышта усал булырга кирәк. Хәтта иң усалларга да мисал булырга кирәк. Тыйнакларга көн юк бездә. Әрсез булырга кирәк. Шукынып китсен дөньясы, гамсыз булырга кирәк. Мөлаемлык кирәк түгел, кырыс булырга кирәк. Нишкә күңел белән авыр, кырыш булырга кирәк. Моңлыларга яшәү кыен. Моңсыз булырга кирәк. Тизрәк байып калыйм дисәң, комсыз булырга кирәк. Бакыр булсаң да, минбәрдә алтын булырга кирәк. Безнең халык ышанавы, балтон булырга кирәк. Кеше төсле яшим дисәң, карак булырга кирәк. Ләкин азрак кына саграк булырга кирәк. Гомумән, шәп кешеләрдән ерак булырга кирәк. Иң әйбәте бу дөньяда дурак булырга кирәк. Мин дурак була алмадым. Бик аңлыйм. Бик тә кирәк. Ләкин дурак булыр өчен баш җитми. Акыл кирәк. Менә монда мин сиңа браво дим. Рәхмәт. Үтәдек бугай. Шәп үтәдек. Сораулар биттеме? Или әлегә тамам. Бер генә ни? Алия Карачурин сәлам әйтә. Ой, рәхмәт, Алия, привет. Алия, сезне күзәтә. Алия, сәлам. Монда синең турыда сиңа һәм миңа дуэт башкарырга тәкъдим булды. Тәкъдим ителер. Алия белән дуэт башкарырга минем бер мөмкинчелегем бар иде. Кстати, заманында. Әйдә сөйлә инде алайса. 2015 елда бер фестивальдә катнашканнан соң, шап кына Алия белән дуэт башкармый калдым. Шап кына. Ул чагында без әле Эльмира белән иҗат итә башлаган гына вакыт иде. Шуңа күрә менә шундый бер момент булды, Алия хәтерли торгандыр аны. Шәп идея дип яза Алия. Әйдә вообще трио эшлибез. Әйдә квартет эшлибез. Или квартет. Решат талабызда. Мөмкин шулай. Ярар, монда чираттагы җыр. Әйе. Ансы миннән Илгиз Абизакиров иҗат иткән бу җырның көен, сүзләрен Резда Валиева, Агыйдел Сулуна дигән ретро җырлар исемлегенә кереп бара торган җырыбыз. Аранжировка остасы Айрат Айнулов, яңгыратып үтик Агыйдел Сулуна киттегәндә. Ağışları, zifadır kamışları, Ağidil'in bir sılımı, yüreğim sarışları, Ağidil yarı dikesılları, yürek giden, yazdı tükken, nazlı gülüdey köngülüm seni güder. Ağidil yarı dikesılları, yürek giden, yazdı tükken, nazlı gülüdey köngülüm seni güder. Ağidir yarısı bana, akış kanatını bana, akış bulup uçtajırım, seremini açtın ana. Ağidir yarı tüke suları yırak gider, yazını kütten nazlı gülüdey köngülüm seni güder. Ağidir yarı tüke suları yırak gider, yazını kütten
kütken nazlı gülüdey Köngülüm seni güder. Şağında, ağıydır yarlarında yanlarına varır idim Nurten parmaklarına ağıydır yarıdıca sular yırak gider Yazını kütken nazlı gülüdey Köngülüm seni güder. Ağıydır yarıdıca sular yırak gider Yazını kütken nazlı gülüdey Köngülüm seni güder. Ağıydır yarıdıca sular yırak gider Yazını kütken nazlı gülüdey Köngülüm seni güder. Yazını kütken nazlı gülüdey Köngülüm seni güder. Ağıydır yarıdıca Big matır jırlardan birisi bir arada başkaram. Nerseyden de? Yok, Oliye külüp oturanda. Oliye, da ладно deyip oturgan. Oliye külüp. Sorular var mı bizden? Yok. Sorular yok. Ona Oliye selam etti de külüp oturanda. Tomoshachilar soni ko'p sonida necha kerak? 170 kişi. Aha. Yok da gel. Aha. 50 kişi. 50 kishi yaxshi. Aktivlaşırız. Sorular yok. Boyabik ko'p edi. Boyabik ko'p edi. Yo'q, efirlarda yozuvchilar ko'rinmaydi. Так, ну мына хаманда мактыйлар. Класс. Безумно. Yara. Rahmat. Davom etamiz alaysiz. Yo'q, Yonma Jirga ertarak chapqina. Yonma Jirga xatli bir jir boshqarib o'tik. Bu jirni jirlanmish bo'lmas. Bu jir to'rinda bu jir to'rinda men bildiremin deyim. Menden bir ko'p yolqinli qo'ynar salam aytdingiz әле. Минем җимешләрем аларда мине бик яхшы беләләр, ди Галимова Гөлназ. Гөлназ апа. Гөлназ апа, бик зур сәлам сезгә дә. Мамадыш. Bu jir турында, менә Шираттагы жир. Аның аранжировкасы да шул Агыйделдә яшәп ятучы Радик достыбыз. Бик үзенчәлекле аранжировкалар иҗат итә дип әйттек. Без аның белән иҗатташлык хезмәттәшлек итәбез. Аллага шөкер, бик зур рәхмәт аңа. Бу җырны безгә тәкъдим итә Фиртаби Якшембетов. Ул бер шалтырата Рафил дип бер җыр иҗат иттем ди. Ул ди оригиналь ниракка килеп китегез әле. Кунакка бардык та, ул шундый башка төрле стильдә, аның ритмикасы да башка төрле. Менә моны ди ничектер теге испан стилендәрәк иҗат итсәгез, аранжировкасын ясатсагыз шәп булыр иде диде инде. Без Радикка мөрәҗәгать иттек. Радик инде үзенчә күрде, иҗат итте, безгә бик ошады. Җырның сүзләр авторы Илмира Гыймаева. Бу җырны Салават абый бик ярата. Безнең репертуарда бу җырны без аның концертларында да җырладык. Бу җырны үзебез дә бик яратып башкарабыз. Шундый башка төрле стильдәге җыр булгач, тыңлап үтегез. Бары син дип атала ул җыр. Киттек әйдә. Җырлыйгыз. Жаннарны эритә, күңел ашкынып, очрашулар көтә. Карашларыңнан бик хушылар калам. Сихрләдең бит ялтырсыз яным. Сөю бакчасының гөлләре, яктысының күргәнен, таң кызын шашын күргәнен, күргә
yazsın, gülürge yazsın, senin bilen bägrim. Sür başlasın dillerim, ay yakınsın urladım gelin, dar kızının şaşırmayanım. Gülürge yazsın, senin bilen bägrim. Aşkınlarım uzuna gayırlın, barı singine, üstü bir ağırlın. Anlamıyorsun şul minin hislerini, işitmisin ile suyu sözünü. Suyu başlasın günleri, ay yakınsın urladım gelin, tam kızının şaşırganım. Gülürge yazsın, senin bilen bägrim. Bir sağlanır elli, senin de yürek bir sağlanır elli. Yaradılarım yüreğinin nazılar, bizni yürgeler, mehebetli yazılar. Suyu bakşasın dillerin, ay yaptınsın urladım gelin, gülürge yazsın, senin bilen bägrim. Suyu başlasın dillerim, ay yakınsın urladım gelin, tam kızının şaşırganım. Gülürge yazsın, senin bilen bägrim. Gülürge yazsın, senin bilen bägrim. Вот, шушындайрак жер болды. Сұраулар бар ма? Екі сұрау бар. Аха, екі сұрау. Яңа концертлар болса, әрфис болар ма екен дилер? Бұл сұрауға жауапны фақат әрфисінің өзінен генә сұрауға керек. Яңасында түгел, ескісінде де бола алмады. Әлі бұл программада да бола алмады, не қызғаныш. Чөнки безнең әрфис ул хәзер административ эштә, аның вакыты бераз гына юк инде. Ниләргә, гастрольләргә чыгарга, хәтта мәҗлесләргә барырга да вакыты бик шикле. Ну вот бездәге башка бер әйтәм. Бездән генә тормый. Тора инде. Үзенең теләгеннән, үзенең мөмкинлегеннән тора. Шуңа күрә, әгәр дә ул теләк белдерсә, без бер сүзсез аның белән эшләргә әзер. Келесі сұрау. Жырларны ничек сайлыйсыз? Нинди темага өстөнлек бирәсез дип? Ну, дуэт жырларын башкарганда мәхәббәттән кала башка темаларга ничектер өстенлек биреп булмайды. Ну, менә түгәрәк дөнья дигән җыр, түгә мәхәббәт тә шагыла, анда тормыш күбрәк шагыла инде. Булай дуэт җырлар күп, бөтенесе почти диярлек мәхәббәт турында. Барлап җырлагач инде башка темага ничектер әллә ни. Шул монда инде мәхәббәт һәм тормыш минемчә була инде. Җырларны сайлаган вакытта бик четерекле сайлыйбыз без сүзләрендә, көендә. Шуңа күрә безнең җырлар да әллә ни күп түгел. Әйе. Һәм чагыштырмача. Һәм аларны эшләү процессы да безнең бик узак бара. Чөнки без һәрбер мизгелен җентекләп эшлибез. Аның аранжировка өлешендә сүзен, җырланышын теге штамп буенча гына бармыйбыз. Һәрбер җыр индивидуаль булырга тиеш, һәрбер җыр бер спектакль сыман булырга тиеш. Без хәтта менә бу Йолдызлы сөю дигән җырны
bir 2-3 ай тирәсе әзерләдек бугаймы? Әзерләдек, аранжировкасында. Бик озак Җырлау форматында, чөнки гади генә әйтеп җырлыйсы килми, ниндидер фишкалар кертәсе килә. Шактыга аранжировка әзер булды да, менә икенче көнне чыктың да җырладың түгел, аны теге уйларга, дебат итәргә диләр инде аны. Даума довести. Әйе. Кирәк инде. Шуңа бездә шулайрак. Күбесенчә дуэт җырларны сайлаганда мин Илмираның кусына, аның фикерләренә күбрәк колак салам. Мин генә сайлап, җыр дуэт булмаска мөмкин. Илмира каршы килсә. Илмираның әйткәнемчә, аның фикеренә мин күбрәк колак салам бу очракта. Вот. Тагын ике сорау килеп төште. Банкетлар алып бару, җырлаудан кала тагын нәрсә белән шөгыльләнәсез? Берәр бизнес бармы әллә дип? Безнең башкага вакыт калмый. Башка вакыт та калмый, теләк тә юк. Дөресен генә әйткәндә, күбрәк безнең менә мәҗлес концерттан тыш вакыт шушы мәҗлесләргә, концертларга әзерләнү белән уза. Менә шушы студиядә без менә җырларны өйрәнәбез, аны яздырабыз, эшлибез, уйлыйбыз ул турыда, клиплар турында, шул мәҗлесләргә ниндидер әзерлек эшләре алып барабыз. Безнең башка вакыт та калмый, теләк тә юк. Мәсәлән, шушы 2-3 көн мәҗлестән йөреп кайтканнан соң 1-2 көн ялга гына вакыт кирәк, ул физически ялгытыра кирәк, мораль, эмоциональ ялгытыра кирәк. Аннан соң менә әзерлек эшенә берничә көн вакыт кирәк. Теге вак-төяк эшләр булырга мөмкин иде. Ныклап торып теге бизнес белән шөгыльләнәбез дип әйткән юк. Ниндидер вак-төяк шөгыльләнәләр теге. Бар менә минем теге кайбер кызлар беләләр инде. Минем хобби, мин иногда маникюр ясыйм, тырнак ясыйм. Вакыт булганда бу хобби инде. Ныклап торып, менә тотынып эшли торган эшем түгел. Теге төп эштән бераз гына арынып китеп шөгыльләнү генә. Шул. Так, нинди сыйфатларны яратасыз бер-берегездә дип язалар. Нинди сыйфатларны яратабыз бер-беребездә? Бар сыйфатларын да мин теге аерып кына әйтәсем килми. Аерып кына әйтә торган сыйфатлар юк. Чөнки һәр сыйфатны да кабул итәсең үзеңчә, һәм аңа ияләшәсең, кайсынадыр ияләшәсең, кайсынадыр кабул итәсең инде, шулай булырга тиеш дип, кайсынадыр авырлык белән ияләшәсең, кайсыдыр сыйфатларга. Шуңа күрә шундый сүз бар, бер-береңне үзгәртергә тырышырга түгел, ә бер-береңә ияләшеп, бер-береңә яраклашып яшәргә кирәк. Әйдә бер җырга бүленик. Шулаймы? Әйе. Все, бүленәбез. Менә бонус. Бүгенге концертның бонусы. Бу безнең менә алда көтелә 3 җыр дип сөйләштек бит әле. Шуның берсе. Бу инде черновой вариант, менә аранжировка безнең шул Радик дустыбыз. Тулысынча әзердә түгел әле бу. Тулысынча әзер түгел, әйе. Безнең әле бу җырга яздырасы әйберләр бик күп. Әле бу шундый теге безгә өйрәнә башлар өчен генә дигән бер вариант. Без әле моны җырларга өйрәнәбез генә, шуңа күрә монда фальшивиткән ноталар да булырга мөмкин, онытып җибәргән мизгелләр дә булырга мөмкин. Бу җырны без әзерлибез, Алла бирсә, быелгы җәйгә инде яшь парларыбызга беренче биюләренә бик матур гына бер композиция булыр дип ышанабыз. Без ышанасы килә. Без үзебез булган туй мәҗлесләрендә инде без аны терек килеш җырлаячакбыз. Яшьләребез биегән чагында инде кемнәрнең туйларына без барып өлгерә алмыйбыз, җитә алмыйбыз. Алар инде фон буларак безнең бу җырны кулланырлар дип ышанабыз, Алла бирсә. Без аны тиздән әзер булу белән чыгарырбыз. Җырның авторлары бу җырны дөресен әйткәндә безгә бүләк иттеләр. Бу җырның сүз авторы Филис Абы Хисаметдинов. Без әле аның белән заочно гына таныш, ныклап торып аралашканыбыз да юк. Кийин Риваль Хисмәтуллин дигән дустыбыз инде нәҗигәт иҗат итте. Аранжировка остасы инде шушы якын дустыбыз Радик Ахмад Кәләмов. Тыңлап карагыз. Бу җырга бик зур өметләр баглыйбыз. Бик яратабыз инде әле. Так что сездән фикерләр көтеп калабыз. Фикерләр көтәбез бу җыр буенча. Рәхим итеп тыңлап карагыз. Назга
ayırmasın. Xudoy bir bizde yaşayık jirde her şak suyunur. Seni bulganıga var senin bilen, senin bilen meni bir baxtli yo'qolmisham. Yaşayıp Xudoy bergan yazmışlarga yazgan baxtini. İşlesinler yürek dibişimde yaratandı ilgisi yüreğim. Duyup yaşayım topun azlarını yaratamın seni bergen, seni bulganıga var senin bilen, senin bilen meni bik baxtli yo'qotmisham. Yaşayıp Xudoy bergan yazmışlarga yazgan baxtini. Xudoy bergan yazmışlarga yazgan baxtini, yazmışlarga yazgan Bu jırni biz birinchi topqir yozdik. Mana hatta biz mana mashinada g'ina yozib berdik. Evet, neler buldu kommentariylar ve yaxşı kommentariylar. Şulayma? Birinci notadan Murrашки deb yazdılar. Oy, вообще, rahmat. Naqshattılar, в общем. Ekiyetdagi şaşırlısız deb yazdılar. Rahmat, rahmat. Mana bu ali mana shundan da aytgancha birinchi topqir mikrofonni qo'lga tutib birinchi topqir jilamiz bu. Biz mana mashinada g'ina yozib berdik, o'rganib, so'zlarini o'rganib shunda. Вот. Ну, fonogramma, короче. Nasovka. So'rovlar bormi? Bizning bir jir qoldi, bir jir. Ayda butun so'rovlarga javob berib bitiramiz-da. Ham tugalaymiz. Ayyo, bir jir bilan. Yosh yong'ag'ini sahnaga odim yosaytirgan artistlarga yordam eta olasizmi? Shu, например, jir yozdiruv, aranjirovkalar bilan deb so'raylar bizdan. Yosh boshqaruvchilarga biz yordam eta olamizmi? Ko'pmidir ülkede yordam eta olamiz. Shu mana biz mana hozirgi mezgilda jirlab o'tirgan o'zi bizning tovush yozdiruv studiyasina kelirga mumkin. Men biz shaxsan mana tovushni o'zi bizning tovushlarni o'zi biz yozdiramiz. Jirlarni o'zi bizning studiyada yozamiz. Bu yoqdan yordam eta olamiz. Jirni yozdiruv, mana tovushlarni qo'shuv, kuylov, үйрәтү, ishlab bitiruv, finalniy разработканы ishlab bera olamiz. Aranjirovka bo'yicha mana kameraning tagida turadi bizning bir usta Dilus dostimiz, ona murojaat etamiz. Biz mana bir studiyada ko'rishib bilmadagina ishlaymiz.
Тиздән безнең менә бер яңа җырыбыз чыгачак. Табый иҗат иткән. Дилүс безгә аранжировка ясый. Бу инде скоро. Алла бирсә, Алла бирсә. Шуңа менә шушы яктан ярдәм итә алабыз. Булай теге үзебез теге урысча әйткәндә продвигаем. Шул яңа җырлар табу мәсьәләсендә мөрәҗәгать итә аласыз инде. Гомумән мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Ниндидер без инде киңәш бирү максатында булса да ярдәм итә алабыз. Рәхим итегез. Армадыгызмы әле дип сорау куеп җибәргәннәр. Армадыгызмы әле? Бу йөрәк куеп. Йөрәк куйсалар, бу инде теге безнең турда кайгыртып, әйе теге армадыгызмы әле берничә сорау булса, бу инде туйдык инде сездән кайчан бетә. Армадык, арындык әле теге әллә ни сәхнәдә гел селкенеп торсак артырыр. Без бит инде бүген утырып кына җырлыйбыз. Тавышларыбыз үзебезнеке. Шуңа күрә рәхәтләнеп җырларга мөмкинчелек бар. Берничә сәгать дәвамында узакка китәр инде. Менә Бушка, рәхәтләнеп, җәйлеп ятып, бер кайгырасы бер ашап. Куйды телефоныңны рәхәтләнеп тыңладың, карадың. Ярар, рәхмәт матур фикерегезгә. Сезне шушылай ял иттерә алганбыз икән. Без әлбәттә моңа бик шатбыз. Алга таба әлбәттә сездән тагын да сораулар, теләк тәкъдимнәр булса, без каршы түгел. Бу онлайн концертны тагын бер оештырырга, но башка төрле форматта инде теге. Без инде әйтеп үттек. Концерт по заявкам дигән сыманрак, баянчы белән. Ретро концерт теге күбрәк баянга, җырлар, халык җырлары, ретро җырларны башкарырга теләгебез бар. Шундый концерт эшләргә мөмкинлек булырга мөмкин. Сез булдырасыз һәр вакытта шулай ачык, гади булып калыгыз дигән. Рәхмәт матур фикерегез өчен. Кемнәр безгә ачык күңел белән, кемнәр безгә якты чырай белән, без һәммә барчасына да шундый ук җавапны бирәбез. Әлбәттә инде кемнәр безгә ташлатабыз, аларга ташлатабыз дигән сүз түгел. Без булдырылганча гади булып калырга тырышабыз. Үзебезнең кем икәнебезне, кайдан чыкканыбызны бер чакта да онытмыйбыз. Шуңа күрә рәхмәт матур фикерләрегез өчен. Игътибарыгызга. Галимова Гөлназ булды ахырсы. Соңгы концертыгызны кайда куйдыгыз ди. Соңгы концерт була күрмәсен инде. Ахыргы. Ахыргы концерт кайда булды? Кама тамагында. Ахыргы концерт булгандыр безнең Кама тамагында, мартның 12 мартта без Кама тамагында куйдык үзебезнең концертны. Шушыннан соң пока туктап торабыз. Менә әйткәнебезчә, бу менә быел эшләгән концерт программасын Казан шәһәрендә Казан тамашачысына тәкъдим итәргә өлгереп булмады. Күзгә таба бер көн алып без тәкъдим итәбез бу концертны. Алла бирсә. Тырышырбыз, Алла бирсә. Булды? Әлегә шулар. Ярар, хөрмәтле тамашачылар. Әйдә, булай, алайса бер җырны җырлыйк. Әгәр дә сораулар булса, сорауларыгыз җыела икән, теге сорауларыгызны язып калыгыз. Хәзер без бер җыр җырлыйбыз да. Булса сорауларны укыйбыз да. Барлык сорауларга җавап биреп бетерәбез дә һәм инде саубулашырбыз, Алла бирсә. Бу җыр турында мәгълүмат, бу җыр безнең бүгенге көндә хәзер Сылу Алмадан кала икенче җыр инде, визит карточкабыз дип әйтерлек, аннан соң гына Йолдызны сөю булды бит. Җырларында сиңгәнә дигән җырыбыз, бу җырның сүз авторы Эльвира Сафина, и авторы Гөлназ Закирова. Аранжировка остасы Владимир Федоров, Әлмәт шәһәрендә яшәп ятучы достыбыз. Бу җыр безгә шулай кисәк кенә килеп эләкте. Без авылда идек. Эльмираның WhatsApp-ына килеп төште Гөлназдан демка җырлар. Менә шушы җырны ишеттек тә без. Үзебезне китәргә булдык. Һәм без аны бик яратып башкарабыз. Җырларында син генә дигән җыр киттек. Җырлыйбыз. Бергә үтик узын гомер юлларын, бер-беребезгә багышлап саф мәхәббәт җырларын, бер-беребезгә багышлап саф мәхәббәт җырларын. Кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә, җырлый, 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 яратам син.
жырлый, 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 жырлый яратам сені генә. Елмайып күлеп яктырсак болытлы көннәр белән сөю йолдызын сибәр караңгы төннәргә дә. Сөю йолдызын сибәр караңгы төннәргә дә. Кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә. Жырлый, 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 жырлый яратам сені генә. Кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә. Жырлый, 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 жырлый яратам сені генә. Бергә үтик матур-гыйдыр юлларын, назлы җырлар тибрәндерсен күңелебез тылларын. Назлы җырлар тибрәндерсен күңелебез тылларын. Кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә. Җырлый, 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 җырлый яратам сине генә. Кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә. Җырлый, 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 җырлый яратам сине генә. Жырлый, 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 жырлый яратам. Кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә. Жырлый, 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 жырлый яратам сине генә. Кавыштырды җырлы дөнья җырларында син генә. Жырлый, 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 жырлый яратам сине генә. Яратам сине генә. Яратам сине генә. Эльмира Литфанова Җәләлиева. Һәм Рафил Җәләлиев. Бик зур рәхмәт. Сораулар юк. Монда юк. Ярар, хөрмәтле. Башкада язган бер нәрсәләр булгандыр. Күренмиме? Булса, яңгыратабыз да. Булмаса, Да, молодцы да, менә шушы. все. Бик зур рәхмәт. Хәзер бәлки нәрсәдер табырмын. Ага. Ярар, булмаса булмый. Әйдә, саубуллашабыз. Булай да, шактый гына. Булдык? Әйе. Менә Бер генә сорау. Ага.